Рәссам портреттагы геройларын тормыштагыча тасвирларга омтыла. Менә шушы картинадагы берсе үткен карашы, икенчесе мөлаем елмаю белән игътибарны җәлеп итүче Фәния һәм Тимерхан Фатыйховларның улы әти-әнисен ап-ачык итеп сурәтли алганмы? 70 елдан артык уртак гомер bir картинага сыямы? Бу хакта без бүген гаилә учагы тапшыруыннан белербез. Бер сүрәткә гаиләнең тулы яшәешен сыйдырып булмыйдыр. Хәер, һәр эш нияттән башлана. Безнең бүгенге ниятебез исә Фатыйховларның нәсел-нәсәбә тарихын барлап, туган тумачаларын күреп, бәрәкәтле тормыш агышын сезгә дә җиткерү. Сөйкемле сөяк агаби һәм аксакал белән танышуыбызга аларның төп нигездә калган уллары мөнип сәбәпче булды. Ул күңеленә туган ягының бар матурлыгын сыйдырырга омтылган талантлы рәссам. Аның өчен иң кадерлесе калбенә уелган газиз җиренең кабатланмас бизәкләре. Иҗат иркенлеге өчен авылда киңлекләр күбрәкме, әллә шәһәрдәме? Әллә бөтенләй моңа бәйле түгелме? İcat kengiligi üçün avulda kengirek dep oyluyum endi men. Avul turmuşu betinde avul ko'rinishlari, tabiat içinde yaşaysın. O ikinci yağı var, avulda yaşayan kişinin vakti, mana shu sanat bilan shug'ullanirga vaqti, avulda ishning bitasi yo'q endi. Avuldagi ish. Shahar yerinde men o'ylayimcha, ularning bo'sh vaqtlari ko'proq, no endi san'atga kirib ketirga endi, maturlik ko'proq avulda deb aytasi kelayim. Менә шушы сәнгатькә тартылу, бу тәрбия белән бирелде микән сезгә, әллә инде нәселегездә шундый табигый сәләтме? Менә ул темат урында бердә уйлаган юк иде. Менә шу выставкаларны үткәрә башлагач, шундый сораулар бирә башлагач, мен уйлана башладым. Инде мен әйтәм, нәселдә бармы соң безнең шундый кешеләр? Менә уйлый торгач, әни ягыннан минем Илфат Дәүләтшин дигән композитор бар. Шул музыка танылган, ул безнең туган тиешле әни ягыннан. Иҗат куәсе салынган инде барыбер. Шулайдыр инде, әзрәк булса да бардыр инде нәселдә. Тәүге картиналарыгыз, иң беренчеләрен кайчан ясый башладыгыз? Бәләкәйдән белгәннән бирле минем рәсем ясыйсы килде инде. Менә десят вакытында безгә элеп куялар, анда утын белән ясый бит инде десятларына. Картина матур рәсемнәр элеп куялары пишкә, оппак пишкә, менә шуны ясарга кушалар безгә, ясагыз дип. Ул инде рәсемнәр барып чыктымы икән, без аны ясадыкмы икән, юкмы икән, асын белмим инде мен. Ясаганмы, юкмы икән, но команда күз алдында тора шул рәсемнәр. Аннан соң укырга кергәчендә художник булам дип йөргән юк инде менә шул үземчә шул рәсемгә тартылдым инде. Рәссам булам дип хыялланмадыгыз инде? Юк, рәсем булам дип хыялланмадым. Ата-баба гадәте буенча, төп нигездә калырга тиешле егеткә иҗатка алып баручы юллар салмак кына, үз җае белән ачыла. Башта тракторда эшлим, я төзүче һөнәрен сайлыйм дигән яшүсмер абыйсының киңәше белән сәнгать училищесына юнәлә. Соңрак Чаллыда югары уку йортын тәмамлый. Бу талпынуларның ышышка әверелүендә ике канат, берсе талант, берсе газизләренең хәйр фатихасы берләшкән. 5 балалы гаиләдә һәр гамәл аларның дугасыннан башланганын күреп үскән ул. Хәләлен сайлаганда да хис һәм акыл бергәлегенә өстенлек биргән. Сөйгәне дә Мөнипнең иҗади шәхес, әти-әнисенең абруйлы нәсел икәнен белеп килгән. Кешенең халкын портрет аша биреп буламы? Менә була шул. Менә шул самый авыр шул инде кешенең характерын күрсәтү рәсемдә. Характер менә шуны күрсәтергә өйрәнсәң, кешенең характерын рәсемдә. Ул инде сине уже нәрсәдер уже рәсем сәнгатендә уже күтәреләсен дигән сүз инде. Болай ясап кына. Әти-әниегезнең халыкларын чагылдырып бетерә алдыгызмы икән? Ничек уйлыйсыз? Чагыштырганды белим. Әти безнең ана рәсемне күрсәгез, ана халкы котырак менән ныграк дип әйтим мен теге. Менә шундый картинасында күренеп тора. Яни йомшак инде безнең. Шулай дип уйлыйм, ул картиналарында ул алар күренде дип уйлыйм. Хатыныгыз?
Хатында ясамадым. Yani işte Dürüstünü aytganda hatan yasamadı. Men aytamayda yasamayla seni de portretini. Yok alada yasamadı. Meni özüm uyliminde hatan menim yasaganlar şatmıydır da tege men yasap koysam şatmaz. Men aytam ustaroga kerektir naverna. Yaxşırak yasay başlagaç может rizalaşır. Zeytna Hanım, Münib Efendi, halalimning suratini yasaganim yo'q ali. Ol ya tigilaydi, ya bulaydi, alla meni ishlaganni yaratmam ekan dey. Sababi narsa ekansan? O'zim tilamayman yasatırga. Uyga yozsam da men yasatmayman. Yaratmayman o'zimni. Nishigingda olay. Yasaganni yaratmayman. Men yirishmayman. Tusha bilmayman, o'tqiga. Shunga sababi shu. Tüp sebebi. Tub sababi shularga. Agarda u sizni parlab yasasa ikkingizni, mana har bir portretda u kishining xulqi shog'ilab endi. Xulqlarni nechagiraq etib ko'rsatar ekan? Sabr, tinish. Men o'zim anday to'g'ri sabrsiz Sabrsizroqmini? Sabrsizroq. Odatda oilada xotin-qiz bit endi bek sabr U bo'ladi. sabr, u tinish, sabr. Men o'zim sabr tugul. Onun ishlarini, kartinalarini yaratasizmi? Shularni yaratam. Nechik Batir yasagan. Bek hebat yasay. Shotam rasmlarini. İkkingizni yanasha yasasangiz, necha ketib suratlar edingiz? Ул теманы уйлап бетермәгән шул әле. Ул теманы уйлап ничә кирәк ясарга, ул төрле вариантларны уйлап карыйм инде мен. Табигатьтә берәр басмада, монда су буенда шундай басып торган килеш. Ул вариантлар күп инде. Ул менә ничек дип әйтим, вакыты җитмәгәндер әле ул эшкә алынырга. Мен аны зурыш булыр дип уйлыйм инде. Xulqlaringizni necha suratlar edingiz? Кирәк вакытта кырыста булам, кирәк вакытта yumuşakta olan бар миндә. Икесенеке дә вакыты белән. Яш сабатлар шабайлы дәвам итегез инде. Сүрәтендәге ярсып чабучы атлар да рәссамның балачагыннан. Туган авылы Киркәвичнең болын кырлары бераз үзгәреп, йортлары кимесә дә, йөрәккә сеңгән өлгеләр җуелмый. Үткән белән бүгенгене тоташтырып торучы күперләр. Күперләр дигәннән Мөниб абыйның әтисе Тимерхан ага заманында күперләрне шактый төзегән. Ул безгә истәлекләре, фикерләре белән уртаклаша сабый чактан таныш урамнарга сәяхәт ясады. Бусы малай белән эшләдек инде. Әтигесе? Тегесен әти белән эшләдек. Әти исән яным вакытта. Бусын малай белән эшләдек. Бизәкләп эшләгәнсез бит әле. Бизәкләп инде. Монда авылыгызга кергәндә һәр йортның тәрәзәләре, кәрнизләре шилтәрләп урып куелган сыман. Төрлесе бар инде, төрлесе бар. Хәзер бит инде замана дип гадиләштерергә яраталар. Кирәк микән бу бизәкләр? Ничек кирәк булмасын, бик кирәк ул. Бүтән авылны, йортны матурлап тора ул. Бизәк обязательно кирәк. Тормыш иткәндә бизәкләр кирәкме? Тормыш иткәндә ничек бизәк? Асан аңа мен тормыш иткәндә бизәкме? Бизәкләп буламы соң менә гомер юлын? Гамәлләрең белән, эшләрең белән. Эшләр белән менә үзем төрле эшләшим. Минем эшләмәгән эш юк. Стройкада мен, каменщикта мен, бүтән эшләрдә дә эшләдем. Улыгызның сүрәтләр ясауга карашыгыз ничек соң? Дигәйбәт, Сезне дөрес итеп тасвирлаганмысың портретында? Кайдагы портретта. Менә сезне ясап куйган бит ул безнең әти кырысрак, туры сүзле, шундый кырырак кеше булды инде ди, шулай дип тасвирларга тырыштым ди. Шулай. Дөрес әйткән. Дөрес тасвирлаган ди. Кырыста бул җанем бит дүрт малай, бер кыз үстергән. Аларга тәрбияләргә кирәк. Кырыс булсаң, бит тәрбияләп таңдай. Тотырга кирәк. Дүрт малай булсалар дагын, менә мин бер кыз булсам дагын, ине юганда, идән җыштырганда без искедә тордык бит инде башта. Аллаһи Осман аби юадри улы якны. Рихман аби юадри кеше якны. Мин ялдан юадрим. Суны да бергә ташыдык. Бүтән эшне бергә эшләп бирдек. Менә мин бер генә кыз дип, мин генә эшләмәдем. Бүтән эшне бергә идәнен дә юдылар.
Ошарга да пешерә беләләр бөтен абыйларым да, кешеләрем дә бөтен эшне эшлиләр. Енді сол итейін болса, берәң болса, тамағын тұқ болса, риза yok. Қазір оңағына риза тұғылынды кіші. Қазір болса да керек. Жақсы киім керек. Üsvaplar, әйбәт керек. Кішіден көріп, нашар yüzü келмейінді тұғы. Нашон. Нишләтәсең, замана дип куярга гына кала инде. Zamanı, нашар etmeyin zamanı. Безнең әти элек-электән менә Гадел Тимерхан булып бөтен авылга дом казанган инде, ул гадел сүзле, турысын әйтә торган. Фатиховлар балаларының һәрберсен билимле итәргә тырышкан. Һөнәрле булгач кайсы кая төпләнгән уллары, кызы да туган нигезләренә ашкынып җыелалар. Оныклар, оныкчыклар өчендә иң рәхәт ял урыны шушы йорт. Атна азагы бездә һәр вакыт гөр килеп тора ди илкәннәр. Сезнең әтине күргәч, Әлмәндәр карт белән күрешкән сыман тойдым үземне. Менә шундый Әлмәндәр картның җигәре ташып торган әти булган вакытлары нинди булды икән? Әллә хәзер дә шундыймы ул? Яңа яшакларын искә төшерсәң, ул тик утыра торган кеше түгел инде. Үзе кулларым, аякларым авырта дип зарланадыр. Үзе утын ярадыр. Минип яралмаган зур бүкәннәрне бер кайтабыз, шуларны ярып маташы. Әтим әйтәм, әйтеп кенә кара кулым авырта, аягым авырта дип. Шулай иттереп менә шундый гомер буе авыр эштә эшләде, колхозда эшләсә дигән. Алар менә күперләр төзеделәр, стройкада эшләде, ул субайлар кактылар, гомер буе авыр эштә эшләде. Субайларны кул белән кагалар иде. Монда хәтле дип кычкыралар, монда безнең субайда гына бит. Монда хәтле эшләп торады менә субай иткеннәре, капканнары. Искә төште бер 90, как раз әйтегә 90 яшь вакыт бәрәңгә казырга булышырга кайттык. Bir kichkina gina o'shasida qo'l bilan qoziysan endi. Әти qozay, men to'xtaning da tezroq yo'l aytib, men bil o'rta boshladim. Aytib bo'lmaydi, endi men ordim deb. Kishiga 90 yash, men ordim. Kishga mayda shayga tegadi, bo'lay deb shu aytib kelib aytib ketdim shayga deb. Qaynana bilan, qaynatay bilan 32 yil birga yashaymiz, Allohga shukr. Bulay sözge kilgen bulmadı. Elhamdülillah. Bik tatu yaşayız. Atna sayımına şulay konaklar koytayındı. Tüp yurt bulgaç. Atna sayın rızık ezilene. Konak kilev jengeliş tugulin anısı? Kim gelişiktir min, iyelendim indi. Kilgeçte bir pişirge tecrübem yok ya. Onu tura öğrenesin indi. Иреңне тәмле итеп сыйлыйсың килсә, кайнанаң белән кайнатаң күңелен күрәсе килсәдер. Әйе. Ансы да бармы? Ансы да бар. Аллага шөкер, бергә итәм бит тату гына яшибез. Килгәч тә кайнана белән бергә пешердек ризыкларны. Менә шуннан өйрәндем инде мин. Ул яшь вакытта мин килгәннәрдә гүбәдия пешерә иде. Атна сайын эш пешмәк инде. Менә шуннан әкрен генә мин шушындый ниләргә өйрәндем инде. Килен белән бергә яшисең. Килен белән бергә яшәгәндә ул бит инде элек кенә киленнәр теләүсез булган. Киленебез дә үзебезгә шаган булды инде тыптым. Алар икесе тату, без икебез тату дигән шикелле, алар әйткәнгә без риза, алар без әйткәнгә риза, тыптым яшәп ятабыз инде. Фәния апа, менә Тимерхан агай әле урамнарны ураганда да шаяртып та алды. Гомер буе шундый шаян булдымы? Шулай булды, гомер буе, шулай шат күңелле булды. Аллага шөкер, бик рәхәт яшәдек. Шуңа күрә шушы яшькә җиткәнебездер инде. Эшләдек тә беребезне оңнадык та дигән шикелле әйбәт яшәдек, Аллага шөкер. İkiniz de şuşa avuldanmı siz? İkimiz de şuşa avuldan. Bir koya barmadık, bir koya çıkmadık degen şekilde. Ömür boyu tuğandan birde şuşa avulda birge indi. Ömür kişiremiz Allah'a şükür. Kimden kimge birinci kuzu düştü iken? Meniki düştü. Şolay mı ne? Qaysı uramda yaşaydır iyi?
Üstek oramda. Juvarı atıyımızda. Bunlar gül şotta tırdılar, indi şu şotta buldular. Bek neyi avulumuz bek motoriye, bek kubiye kişi. İpteşler bek kubiye, bek tatu yaşadık. İpteşler bilen de, kişi bilen de, onlar boyu birge oralaşıp yaşadık. İndi Allah'a şükür. Күз төшүгенә түгел, әле аның хисләреңне аңлатып, кияүгә чыгарга ризалатырга да кирәк бит әле. Yok, olay yok. Uzakka varım. Uzakka varım ben de var. Kupsi yaşmadık. Bir atna tiresi. Шулай гынамы ни? Eye. Bir atna. Ne oldu? Birine bilesin bit indi. Göresen olmuşsun. Gül birge, bizim vakitte birge oku, birge klubga çıkı degen şekilde avlağılar var bizning vakitte bek tatu yaşadık ipteşler bile. Birge tatu bulduk. Bizning vakitte indi türlü şok buldu indi balalar üskende kiyim çalımlarga degen şekilde bozarlarga jürü eybirler tatu avurtırmışlar da gördük indi. Yaşlık bilen bilinmegen. Tutulma sırgada, siye sırgada, jorab sırgada vakit bulmadı indi. Girişte bir Балалар тәртипле булсын өчен аны бит әле менә теге гаип кыйыкларын вакытында кисәтеп тәрбияләү дә кирәк, Фәния апа. Окулла булдылар инде, окулла булдылар. Bizim terbiyemiz bulsan, bundan terbiyelerini. Yani bir tavuş tımsız yaşageç, onları koya barsınlar indi. Şurada işte yaşadılar indi, taptan buldular. İpteşleri bile de soğuşup vermediler. Tatu buldular, İpteşleri bile de eybette okudular. Tertip de bozmadılar, kişi diline de mümnediler. Bek eybet buldular balalar. Менә сөйләгәндә сез әйеме? Берегезнекен берегез җипләп барасыз. Менә мин белмәгәнне әйтә дә ул. Ни булсам, шул. Алай битме? Яшь чакта да шулай идегезме? Şulay. Әҗәме, ала ул әйтәне кадәрис, мин әйтәм, минеке дөрес. Bir şeytasin indi. Менә дөреслеккә бардык инде, дөреслеккә. Бердәген яманлык белмәдек. Кеше белән дә Безнең толасырга, тавышланырга көп şey вакыт булмады. Бөтенләй дә. Юк. Үзе эшләде, мин эшләдем. Ашу шаклар булгандыр инде әзрәк. Юк, bilmem. Булмагандыр. Бу табылай яшәмәсе егинде. 70 елдан соң да мәхәббәт саклана микән ул? Kim bilgən ya? Бер-беребезгә ачу килгән юк инде хәзер. Şu yakını yansın hadi. Şimdi kaya barasın. Ve konusunda korkacak. Veya konusunda korkacak. Bağlar işte. Яратасыңмы соң, Фәния апаны? Sen yaratmasın. Yaratmasan durması yok. Яратып чыкканың соң кияүгә үзе? Негенде олам дегәч бардым инде. Яратканымдыр инде. Әти яни тарафыннан ир-хатын буларак тыныч гаилә илгесен күреп үскән балалар, аларның балалары да азмы-күпме газизләрен кабатлый. Үз уяларында бер-берсенә карата ихтирамлы булып, гаугасыз үрә. Сәләт дигәннәре дә йөрәк парәләренә ата-аналардан күчә. Бүген инде оныкларда чагыла. Шушы йорттагыларны гына алсак та, берсе тәм-том пешерергә уста, икенчесе агач кәсебенә хирыс, әниләре, ягъни төп йорт килене, кайнанасына охшап килгән. Аш су ustaсы. Төп йорттагы килен ул туганнар өчен бик кадерле кеше дип саныйм шәхсән үзем, чөнки шушы гаилә учагын ул саклаучы да, әби белән бабайны да килеп торырга кирәк, ирне дә килергә кирәк, туганнарны да килеп торырга кирәк. Менә шушы киләү дигәндә сабырлыклар җитеп бетә микән? Җитә, Аллаһка шөкер. Бик тату торабыз инде. Атна саен кайталар. Берсе булмаса, берсе атна саен шушы айтып өстәл әзерләп каршылам инде, Аллаһка шөкер. Зәйтне кияүгә килгәндә 19 яшьлек яшь кыз иде. Менә әле ул вакытта пешерергә дә бик оста түгел иде. Ул яшь кызлар үзебездә шулай инде, бер нәрсә булдырмый дирек. Хәзер шул хатлысларны
Şeklerinde pişirir, belişlerinde mine şunlap da biz gil jilişabız. Her vakit biz bütünübüz jilişta 40'lap kişiге jilişabız. Mine gil koytasıgına kilip tura, bulay da koytabız indi. Eti bileni yanına gil koytası kilip tura. Bolalar bilen, ınıklar bilen koytabız, jilişabız. Her vakitte da. Allah'a şükür, Allah'a. Birden bir kiyev de var bit eliminde. Var. Kiyevini maktiysın mı? Sana azrak şimetip kıyasın mı? Yok, şemetmeyin de bir kaderlik yavul, bir kaderlik. İn zor kiyev biz bitinde olur bizden. Birden bir. Bir tek bir kaderli. Molaylarım çekildi, molaylarım şekilde kabul etti gidindi bizden. Tüp yurtta yaşagan tüpşük malay bulgaç bu bitinde tradisiyalarını saklauшы da. Hem şuşa atmosferini kilep jiberuşisi de. Her vakit kileni biteme, elle mine nişiktir joysuzrak bulup gitken vakitları da bulamı. Birde iste yoktu joysuz bulgan çokları. Gel yoqşığına ve indi ol qonaqagına qoydu tugul, işkede qoytalar bitalar. Berenin qazisi barmı, pişen şovası ol, elek vaqtlarda sıyır osra, ikişer sıyır osra daganda pişenler çaptı indi. O qoytası var, iyesi var pişenler. Eytesi de yoğuya Kol hizmeti bilen indi o vaqtda. Hizmeti bilen, iyi. Tüp jurt torta, varsında torta, tüp jurtda yoqşı mağaleme bulsa, yoqtu yüz bulsa, şoldur deb o'ylayman. Sen gılamni tüp jurtda endi bütün yoqtanda tortalalarını tüp jurtqa. Şundadır deb o'ylayman da. Bunlar etiyenin terbiyesinden turayın. Alan terbiyelegen. Bik köp. Нәрсе күреп үскән. Bundan tura. Yani hazırdagidek endi anidek bir-birimiz bilen sözge kelmegiz. Bir-birimiz bilen dost buluguz. Hamanda mine qoytkan soň indi biz de zorayıp bittik hazır bitinde. Allah bey mine merhum indi abiga 69 yaş bolgan bular ya. Gel bir söz etdiler indi bir-birimiz bilen sporlaşmagız, bir-birimiz bilen sözge kelmegiz, dost buluguz. Gel qoytup yöregiz dep gel qoytkan soň şusunu sevdiler. Yani biletik gül koytığız deyip duralar. Biz koytığız yongadan deyip duralar. Meni bilen zeytune üstelözelep kötüp duralar. Bizge şun katı rahat, na samam deli rahat. Açık yüz olmasa koytmasa. Gün soyun şaltatıp hallerini bilseriz koytmağın vakitte de. Yani ne kullandayında telefon. Kana boyu biz YouTube dispatcher. Yani dispatcher. Yani ne kullandayında. Koya bassa da sesini atıp yeri telefonla. Elimtelerini jaylap sintirasın indi olaysa. Kuştalyon. Ailenin tertipli, bütün tatlı buluğu o biteli nesil nesebege de beyli. Bana ol nisbetten özünüzün tamırlarınızı barlav degen bir sizde var mı? Avulumuzun obustayı Nurisi apa izlep tapıp bütün avulunun şu şejeresini yasattı. Mene şundan qarab biz 6 buğunğa hatlı bit olayma mene bizim 7 buğunğa hatlı şundan qarab özümüzün buğunlarını biliştik biz mene şundan. Tırmışlar bitinde o ekran gasilegendegine tugel. Elbette tamaşaçılar bilen koyurgan mümkün bular. Bir de erleşmeler iken dep, bir de tege kiyinişli vakitlari bulmayken dep, qanday şoqlari da buladır indi sizin ailede de. Bilmeyin bir de istedi. Birden bulgani yok. Mene şu ezgine ağırlıklar kelgende, nindidir anlaşılmauşluklar bulganda, aile uşağın mene nişikler şolay her nersesi öz vakitinde bulurluk itip düzürge hem saklarga iken. Tatulukta bütün nerse tatulukta indi. Şundan da kadrisi yok. Bütün tuğanlar tatulsunlar, balalar birge gelip oralaşıp yaşasınlar, balalarının da şolay gil ömür boyuna tatuluklarını görüp ömür içsinler indi. Bir de o vakitten boşanan bu. Gayla uşağı. Birinin sözün ikincisini cüplep duru da. Ey. Şunsa bir kaderli. Şunsa bir kaderli, birisinden de Kazandan şaktı yırak bitinde Kırkav uşağı. Şulay da biz bir hoşkanıp kildik. Şu avulda eldirmiş qartqa şagan bir ağay bilen onun tulgan ayda yüzlü abısta yaşaydı geç. Hem bu yurtta mine sizin Fatihevlar negizinde, nesil nesebesinde eti sözü her vakit boş ikenligine hem her vakit etinin yurtta tüp hoca ikenligine inandık biz aralaşa tırgaç. Her yurtta mine şunday tüp hoca bulsun idi de.
һәм аның сүзе өстен чыга торган булсын иде. Шул вакытта инде гаилә учагы да җаны тәртип тә була, Татулык та була. татулык та була. Килешә торгансыздыр. 70 еллык уртак гомер юлын бер картинага сыйдырып бетерү, ай-хай, җиңел эш түгел. Безне шушы мизгелләрдә караучы тамашачыларыбызның һәрберсенә парлы гомер дигән әнә шундый зур дәүләт насыйп булсын иде. Киләсе гаилә учакларына да. Нинди булыр алар? Монысын вакыт күрсәтер. Ә бүген исә без Кукмара районының Кәркәвеч авылыннан юлга кузгалабыз.